Бисмиллаһир рахманир рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихил карим ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Хөрмәтле дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Аллаһ Тәгалә барчабызга да үзенең чиксез сәламен, рәхмәтен һәм бәрәкәтен ирештерсә иде. Бүгенге дәрестә, иншалла, без сезнең белән яңгыр яуганда укыла торган догалар белән танышырбыз. Аллаһ Тәгалә безгә яңгырлар җибәрә һәм шулай итеп нигъмәтләр белән бүләк итә һәм Кайвакыт яңгырлар инде зарар да китерергә мөмкин, шуңа күрә без Аллаһ Тәгаләнең ярдәменә, рәхмәтенә өметләнергә һәм Аңа дога кылырга тиешбез. Яңгырлар яуганда Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм түбәндәге догаларны укырга киңәш иткән, Аллаһуммә саййибән нафиан, ягъни, Йа Раббым, шушы яңгыр файдалы булса иде. Әйдәгез шушы доганы бергәләп кабатлыйк, Аллаһуммә саййибән нафиан. Я Раббым, шушы яңгыр файдалы булса иде. Шулай ук түбәндәге дога кылу киңәш ителә, Аллаһуммә инни әгузу бикә мин шәрриһа. Я Раббым, мин Сиңа шушы яңгыр китерергә мөмкин булган зарардан сыгынам, Синең ярдәмеңә сыгынам. Әйдәгез кабатлыйк, Аллаһуммә инни әгузу бикә мин шәрриһа. Я Раббым, мин Сиңа шушы яңгырдан килергә мөмкин булган зарардан сыгынам. Күк күкрәгәндә һәм яшен яшьнәгәндә түбәндәге дога кылу киңәш ителә, Аллаһуммә лә тәктульна бигадабикә вә лә түһликна би'азабикә вә афина бирахмәтикә. Ягъни, Йа Раббым, безне ачуың һәм газабың белән һәлак итмә һәм безгә рәхмәтең белән исәнлек, саулык насыйп ит. Әйдәгез шушы доганы бергәләп кабатлыйк, Аллаһуммә лә тәктульнә бигадабикә вә лә түһликнә би'азабикә вә афина бирахмәтикә. Йа Раббым, безне ачуың һәм газабың белән һәлак итмә һәм безгә рәхмәтең белән исәнлек, саулык насыйп ит. Аллаһ Тәгалә барчабызга да даими рәвештә догада булырга, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә өметләнеп яшәргә насыйп итсә иде. Әссәләмү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.